Егәрле башкорт хатын-кызлары бер төбәктә дебет шәл бәйләй. Икенче якта киез баса, кайбер урында балаth суга. Балаth сугу башкорт халкының борын-борындан килгән һөнәрләренең бере. Кулдан хугылган иген балаthларның иң затлыһы һәм катмарлыһы асалы балаth. Харык яки кәҗә йөнен иләп, буяп, билдәле бер орнамент, геометрик фигура менән асалап хугылган балаth асалы балаth дип атала. Аса һүзенең мәгънәһе бер яктан балаth хугу ысулын аңлата. Ягъни ептәрне асалап айырып, аркыры үткәреп хугу менән бәйле. Халыкта балаth асалау, асалап хугу дип һөйләйләр. Артабан аса һүзе балаthка куелган, ягъни хугылган орнаментты, бидәкте лә белдерә. Асалау, барсалау дигән һүзләр кул эше осталары телмәрендә еш сырай. Башкортстан халык иҗады үҙәге Әлшәй районы хакимияте менән берлектә башкорт асалы балаthына арналган республика фестивален үткәрде. Чөнки Әлшәй, Миякә, Бишбүләк яктарында асалы балаthлар әле лә күпләп хугыла. Танылган осталар, балаthлары, хугу станоктары, ягъни урындыктары, балалары, килендәре менән бергә сакырылды. Әлшәй районынан Фатима Шыгаипова, Минзилә Муллагулова, Нәсимә Гайдуллина, Гөлсембану Габдрахимова, Миңнегөлсем Галиуллина, Рәйсә Рафикова, Зөһрә Әхмәтовалар, Миякәнән Рәйлә Зайнуллиналар мәдәният йорты түрендә урын алды. Осталарның да остаһы, Дәүләкән районы Коръятмас авылының данлыклы балаth хугусыһы Назия Фазлый кызы Әхмәтвәлиева был юлы баһалама төркемендә эшләне. Сегодня мы имеем возможности, чтобы продолжать традиции, заложенные нашими предками, и крепить связь поколений. Изготовление войлока и ткачество своими корнями уходит в далекое прошлое. Его назначение многофункционально. Прежде всего, это лучшее украшение и убранство. Невозможно представить юрту без самотканных ковров. Выкладывая замысловатые узоры, мастерицы живут образами, связаны не только с физическими условиями, неустанно трудится душа, создавая полезные, красивые, удивительные узоры, ознакомиться с их значениями. Бүгінгі фестивальға һәм алдағы тормышығызда зор уңыштар тілеймін. Сегодня проводится в республике такой замечательный фестиваль традиционного башкирского паласа «Веков связующая нить». Само название этого праздника паласа очень символично. Сегодня мы видим, что традиции башкирского народа не утеряны, они сохранены. И этот проект получил грант президента Республики Башкортостан. Я хотела бы выразить огромную благодарность администрации Альшеевского района за поддержку этой идеи, за ее развитие. И я думаю, что эта идея будет поддержана по всей республике. Мастерство паласа ткачества будет признано во всей Российской Федерации. Спасибо вам большое. Я всех вас поздравляю с этим замечательным праздником. Еще 40 лет назад, 60-70-е годы, я ездила по этим районам и встречалась с мастерами. Их тогда было единицы, их было очень мало. И каждый мастер, который я могла найти в деревне, это просто было на вес золота. Надо сказать, что многие народы имеют традиции коврового искусства, и ворсового, и безворсового, но этот материал, представленный здесь, он достоин того, чтобы быть представлен во многих, даже, может быть, лучших музеях декоративного искусства не только в нашей стране, но и за рубежом. Этими произведениями можно гордиться. В них выражена сила, талант, красота народа. И как хорошо, что мастера смогли вот это выразить. Думаю, что если это еще будет подхвачено молодыми,
В школе вот преподают уже качество. Такой предмет есть. Это уникальное явление. И оно обнадеживает в том, что и в дальнейшем республика наша будет процветать. И это процветание будет обозначено и через вот такое яркое явление, как паласное ткачество, центром которого особенно является Альшеевский район. Это замечательное событие, с которым я вас всех от души поздравляю. И всем желаю дальнейших творческих успехов. Спасибо вам. Звонкость ковров, как ни странно, я увидела для себя, я ощутила и почувствовала их в достаточно уже в зрелом возрасте. И когда я соприкоснулась, наверное, с маяками, это потрясает. Ведь не случайно у башкира в доме не было мебели. У башкир в доме не было каких-то там вычурных, скажем, стенок, каких-то вычурных буфетов, каких-то вычурных деревянных сооружений. А мебель-то была мягкая, она была пластичная, живая, сделанная женскими руками. И вот в отсутствии каких-то вот таких форм крупных, скажем, мебельных, паласы, они выполняли совершенно потрясающую роль. Они, во-первых, были и декоративны, и очень были практичны, конечно. Әлшәй районы хакимияте менән мәдәният идарәһе оештырган фестивальдың күргәзмәһенә 100дән ашу аталы бала теленде. Борынгы һәм өр-яңы хугу станоктары куелды. Олы яшьтәге осталар һәм бүген уларның эшен дәвам иткән яшьтәр фестиваль кунакларын бала хугу һөнәре менән таныштырды. Мен комбайнын дала işlep aldım, kalipsi traktör dala işlep aldım zamanımda. Devletinde областной школ var, şunu bitken buldum soğuş vaktinde. Şundan indi 45 yılda turmuşqa çıktım Sivin avuluna. 62 yıl birge turgaylık, babayım ölüp gitti 2 yıl 3 yıl ölüp. 6 balam var. 6'sıyla evet ömrüm boyu bala soksam. Bütün Ufa muzeylerine, elle koydalık katı kızlar muzeylerine kelip alıp bitti. Şafranға мен ситтен лап соқтым, кабернецикқа балақты. Bütün kirayakқа соғып отырдым, bütün kirayak біле мені. Өмірім бойы соқтым. Ятып ұйқласам, ұзақ ұйқана теп, 2 сағат отырған үйге ұйқлай тұрайын. Бешек янымда болайын қазір. Аллаға шүкір, 3 келінім бар, 3 қызым бар. Енді көп енді балаларымның шүкір, Аллаға шүкір қазір. Әрбірсінде 5-6. Қазір баласқа, балаларым да ұста болып шықты. Gelinlerim de özümden de usta, Allah'a şükür. Barla usta, ballarıma ürettim, kızlarıma, ballarıma hazır. Kızlarımdan kızlara suğadadım. Hazır 84 yaşa gittim, hazır kolumdan giymeyin. Ne üretirler şef benim. Dilim şef. Elhamdülillah şükür. Fatiha'la vereyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين
Палас, он вещь довольно властная. И поэтому его сложно вписать, бывает, в интерьер городского жилища. Но тот, кто умеет это вписывать, тот, конечно, уже живет просто освещенный вот этим светом, вот этим теплом. Вот видно, что у него есть корни. Тендер буе инем бала суга, бидектерге ялгат бидекти, балат келемдері шундай матур, тик йырлары үзе үдекти. İneğinler, kaçneğinler ilk boy vakitte güne sokanlar. Niye şu süpürek zamanı vardı? Soğuk vakitinde Kortaylar şunu yasa bireler yine. Kortaylar soğuktan oyaksız olup kaçtılar. Ağır turu geldi, soğura turu geldi. Koyanda adıya koya. Bütün eyler şu süpürek balaslarla öğrenip gittim. Ömür boyuna soktum eli elhamdülillah şükür. Bana sağlar. Şartlanıp yaşasınlar, şartlanıp koya bizge. Yediler olsa, günü yok, günü olsa, bırağı yok. Sınavcık olsa karıştık zamanda. Ürettik, ballarına ürettim, kizinlerine ürettim, elhamdülillah şükür. Onlar bileder, varsalar, öğrendiler. Rahmet bana ısırda bunlardan sığarıp ısırlar, gençler de kortladı, yıkanlarına. Gençler de buraya onlar kortlarını kurerdiler, sonra bunu kendilerini de. Rahmet abi. Балаларыңыздың изгилигин көрүп, түр башында ушулай бала сугуп гана ултырыгыз. Паласы используются практически во всех выставках декоративно-прикладного искусства. Я уже не говорю о убранстве юрт. Да, в убранстве юрт о днях Салавата Юлаева. Как может быть башкирская юрта без паласа, естественно. Bayram ile kutlayın barınızla. 53. yıl düştüm min Suray avluda kilim bulup. Mine aptıranlar, yaş teşe soğanğa ineğim bilen ürenip bitkeynik bitinde soğanım. Al yok, yal yok, soğuktum.
Бәлеке сақтан, тебелдірікке аяғымның бұйыла етмейіні, су сақта. Әлі суғарға мүмкіншілігім бар, балаларым суға. Мына қызларым, жиенлерім, менің балаларым көмек. Ел балаларым да біле тұрғайны, яңғыш екені. Балас байрамы менен бүтәгізілі құтлайым. Ошы бұрынғы йыланы тергедеусілерге зур рахмет. Инейімді шотландырған үшін хезге рахмет. Қортайым Хажи Ахметов, Хаби Ахмет хуғышта хабарһыз юғалған. 10 яшындагына етім қалған инейім, 3 бала менен нәнәйім етім қалған. Олар шу бәлеке сағынан эшләп үскәннәр, баласында хуқаннар, бәйләгәннәр, иләгәннәр, теккәннәр, хатта күлдәк әйберләрендә үзләре туқып кигән булган бит инде борын заманда. Инейім шул заманнан бирлек баласты хуққан инде ул. Мин белгәндә үк шулай төннәр буе хуга торгайны. Бер азнала бер баласы уның әзер булайны инде, бер аталы балас. Төрле бизәктәрдә хуқты матур итеп, иң яраткан бизәге уның базыян барсаһа. Шуны ярата инде. Истән хуга инде ул яттан. Бер нәмәнән дә карамай. Әзрәс барсаһын яратып хуқты. Сулпы дигәнде, әле бүгенге көндә дә хуга сулпы дигән барсаны. Уның баластары шул тиклегем сагу узак елдар уңмай. Миңа бирнәлеккә биргән баласы хәзер 30 ел шулар монда күргәзмәләрдә тора әле ул. 30 ел элек хуқкан баласлары өр яңа инде. Һәр бер балаһына атап хуқты. Мин үзем дә балас хугамын. Гомер буена Кармыш урта мәктәбендә башлангыч классларда укытучы булып эшләнем. Шуннан өлкән сыйныф кызларын балас хугырга өйрәтү түңәрәгә алып бардым. Уларны балас хугырга өйрәттем. Бик матур эш. Безнең шул инәемнең нәселе буенча безнең кул эшләре инде безнең иң хобби дип әйтәләр бит инде русса. Шул кул эшен яратабыз. Минең кызым Сәнгать академиясында укый, художник була, тоже кул эше менән улы кызым да балас хуга. Яулық бітті парлап алып қалайық. Ақыр заман жетті дейлер, ойнап келіп қалайық. Проблемы, конечно, есть. Самая первая проблема у нас, например, по народным художественным промыслам не определены места традиционного бытования. То есть эти места традиционного бытования, они не защищены юридически каким-то документом, который бы говорил вот Миякинский, Бешбулякский, Аургазинский, Альшеевский там, и так далее, деревни в таких-то районах. То есть это места традиционного исторического бытования Безворсового башкирского паласа. Ведь кроме технического умения ткать, здесь очень традиционные рисунки, орнаменты, сложившиеся композиции, которые и цветовые отношения сложившиеся, которые как раз и дают вот наш почерк башкирский.
Асалы балаth башкорттар яшәгән бөтә ердә дә осрай. Кайһы бер якта уны йөн балаth, киләм дип тә йөртәләр. Урал аръягындагы Баймак, Учалы, Бөрьән, көньяктагы Күгәрсен, Хайбулла, Мәләвиз районнарында яшәгән балаth хугысы осталарның эше милли музейларны, каталогтарны бидәй. Гафури, Архангел, Белорет, Аургазы, Шишмә авылдарында балаth хугысылар шулай ук күп. Дим-Иршәк елгалары буенда яшәгән мең ыруу башкортларында айырыуса киң таралган. Бик борынгы, катмарлы, зауыклы һәм серле күренеш булган Асалы балаth Бишбүләк, Миякә, Әлшәй, Дәүләкән ягында һәрбер йортта бар. Кадерле кунактар, Әлшәй районы пионерлар һәм балалар йорты филиалы Сурай авылы төп-төен белем бирү мәктәбенең балаth хугы түңәрәгенә рәхим итегез. Балаth хугы бик ябай эш түгел. Һәм әйтергә кирәк, балаth хугы ялкадар эше түгел. Чөнки харык тотудан башлап, йөнде эшкәртеп, балаthка әйтергәнсе байтак тиртүгә кирәк. Һәрбер кеше станок артына утырып балаth хуга алмай. Әлбәттә, уны хугырысын беренче сиратта күрә белергә кирәк, төякта матурлыкты. Электән килгән традиция буенча бит бу балаthта катын-кызлар үзләренең табигатьтән күргән рәсемнәрен балаthка төшергәннәр. Оларды рәссам дип карарга була. Рәссам һәм инде безнең халыкта ынтылышылган бит электән матурлыкка, ул бит табигать балалары, табигатьне карап, табигатьне балаthка төшерү үзе зур талант дип уйлыйм. Бұл түңәрәккә безнең 15 кыз йөри, 6-нчы, 7-нче, 8-нче сыйныф укучылары бик теләп йөриләр. Түңәрәктә балаth хугы менән генә шөгыльләнү түгел, башка кул эшләренә дә өйрәнәбез. Оласәйемнең балаth укканына карап мин серле, матур гына йомактардан шундай бидәктәр барлыкка килгәнен карап тора торганым. Бидәктәр шул тиклем матур. Оласәй ничек түземлеген җитә дип карый торганым бит инде. Оласәй бана шулай һәрбер эштән үзенең авырлыгы да була, җиңеллеге дә була балам. Эште башлаганда бисмилла әйтеп башлаһаң, һәм сабыр булһаң, эште yerine yetkilеп, күңелеңде биреп эшләһәң, эш матур булып килеп сыга дип әйтә торганны. Шуннан һуң мин бу балаth хугы үземнең күңелемнең ниндидер бер yerine халып куйдым. Әлеге вакытта олыгая килә бит инде. Оласәйемдең бuna ошы буынга килгән бит инде. Үзебезнең Сурай авылында бик күп балаth хугысы апайларның эшен дәвам иткән килә. Шуга ла мин ошы балаth хугы эшенә тотындым. Һәм ошы балаth хугыды балаларга өйрәтеп, балаларыбыз өйрәнеп, улар да киләсәк буынга өйрәтһеннәр дигән теләк белән, уй белән, максат белән эш башладым. Инде балаth хугы ул башкорт хатын-кызларының күңел йылылыгын, аның күңел байлыгын күрсәтүче факторларның бере. Ул Асалы балаthларны хугы вакытында ул ысынлап та аның бөтен иске матурлыгын, иске кисерешләрен, менә ошо балаth аша ул безнең күнгә yetkергән бит инде. Районның пионерлар йортында 5-6 ел элек инде менә бу кружоктар эшләп киләләр.
Бүгінгі күнде 6 мектепте, мына мұндай филиалдарда ошо бала согуу иштерин окуучулар арасында алып барабыз. Дин бою башкырттарының, мөң башкырттарының көңүл жылылыгын, көңүл байлыгын күрөтүүчү усталар бар. Бunda kadar bir станоктарда işlevçiler var. İşte o baylıkta hazinanı halka yetkirmekte tegen oy birge tangılık vermegeni. Ben öyleyim de artamında bir de işte devam biter bitip. 1, 2, 3. Фестивальдың бик күңелле өлеше осталар конкурсы булды. Балақты хугырдан алда йөнді теттеу, иләү, сиратау, буяу, йомгаклау эше тора. Уны өмә менән башкару яйһы. Чөнки йөн ептең юанлыгы, сираклыгы баластың сифатында сакла. Шуга күрә иләү, сирату бер кулдан, ягъни бер генә кеше тарафыннан эшләнһә, бала тигез була. Ey dostlarım bilesizmi gümür üteyilmi bu gümürder ütkenden hon niler bulur bilesizmi rahmet sizge kardeşler meclis ütker vegilge dinge ihlas bulgan üçün Huday rahmet kılsın sizge Bu meclistin huzurluğu tesir ite köngüllerge Tileyim sizge selametlik, saadetli gümür ederdi. Bugün bizim burasında, şu yerde, şu yaşayan halkın şugulün, şu yaşayan yerde halkın tilegin yetkeni. Belki hazırki zamanda o bir neçe özgürlükler geçirgendir, biz onu bilip durabız. Lakin şulay buluğa qaramaktan, elekke tradisiyalarda yaş boğunga yetkeni. Bu en tevgü mükaddes bizim buruslarımızın bir heyini. Bolas tarihi kumartqı. Biz onu anlap qına varıp yetkenmeybiz. Qaraqan vaqtda bolaslarımızga, onun her birinin özünün bir məqləhi, özüne göre bir felsefi quraşı var. Biz buna şulardı, eğer de bugün gündə galimler bilen birge işleyemedikler, bu ortamında bizge dağıla bizim bolaslar sağıraq, bizim bolaslar dağıla motorraq bular dep bilebez. Инициатива по развитию этого художественного процесса идет не только сверху, от руководства республики, но еще что важнее, идет инициатива от самого народа. Ибо это действительно фольклор, народное творчество. И народ так ярко, так широко откликнулся на это мероприятие. Меня это просто поразило. Я вижу столько мастеров, людей разного возраста. Народ хочет знать свое творчество, не хочет его забывать, хочет его развивать, передавать своим детям.
Это чрезвычайно важно. Это не просто мастерство развития домашнего ремесла, хотя это очень важно, развитие домашних ремесл. Я хочу сказать мастерам, что вы делаете важное государственное дело. Вы развиваете культуру в республике нашего народа. Вы не даете его угасать, вы передаете ее своим детям. Мне было очень радостно услышать, что в школах даже передают эти знания, учат детей качеству, это замечательно. Я думаю, что вот как раз в Альшеевском районе это происходит более наглядно, зримо, и только нужно дать всему этому развитие. Бу паласны эшләгән вакытта без инде мондый бәйрәмнәрне күребез дип башыбызга да китермәдек. Паласны согу монда булды инде, ул бик мәшәкатьле эш. Матур яшәргә тырыштык палас сугарга. Палас белән өйләребезне бизәдек. Минем палас сукты. Әле быел гына мәрхүм булды, 87 яшендә үлде. Уста куллы минем үземнең әнием. Кем дигән кеше? Ахметова Зәкия Мәннәй кызы. Күрше авылдан килен булып төшкән Сарай авылыннан, Шәлшәй районының Сарай авылыннан. Шундый күңелле булды, күңелгә шундый да ошады, шундый бәйрәмнәр. Беренче тапкыр күргәч, миңа шундый да нык ошады инде. Шундый бәйрәм еш булып торсын идем. Мы проводим различные выставки по декоративно-прикладному искусству. И, естественно, один из больших разделов этой выставки бывает раздел коврат качества. Эти паласы мы широко используем, когда выезжаем с выставками. Для мастериц южных районов нашей республики характерно, что они ткали, это вы знаете, продольно-полосатые паласы. И характерно является то, что они при изготовлении этих паласов использовали естественный цвет шерсти. То есть это были белые, коричневые, серые и черные. Для районов, например, вашего региона, это Миякинские, Альшеевские районы, характерно использование растительного и географического орнамента. Я бы хотела обратиться к молодому поколению, чтобы они не теряли связь со своим старшим поколением, учились у них, потому что вот эта преемственность, современность и традиция, она должна сопровождать всю нашу жизнь. И вот эти прекрасные паласы, которые мы видим здесь, я думаю, что молодые люди, они будут усовершенствовать, вносить что-то свое, учитывая современные тенденции. Ну и еще хочу просто выразить надежду, что некоторые из этих предметов пополнят фонды все-таки Национального музея Республики Башкортостан. Буласак балаth һәр вакыт кемгәлер багышлана. Хатыр өчен әзерләнгән балаth Аллага тапшырылып, изге теләк, матур хистәр менән башлана. Аthаны һайлау да бик мөһим. Кыз балага яки ир балага тәгаен аталар була. Кайбер оста үзенең күзе, кулы өйрәнгән айрым аthаны гына үдитә. Ләкин ысын осталар борынгы аталарды гына күсерә. Уларны үзгәртүдән, булудан тыела. Һәр атаның көсе, ырымы, мәгънәһе булуга улар ышана. Һуңгы усырда балаthка сагу роза сәскәләре хүрәтен куюды улар хупламай. Самаһыз сыбарлык, артык сагу төстәр балаthтың тылсымлы матурлыгын кәметә. Шуга күрә аталы балаthтагы борынгы башкорт геометрик орнаменттарына өстенлек бирелә. Башкорт аталы балаthының халыксанлыгы, эпик мәгънәһе, зауыклы төстәрдә балкышы бик югары баһалана.